إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Барча галәмнәрне дә юктан бар кылып, безне үзенең сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһының сәламе вә салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, һәркайсыгызны тәкъвалыкка чакырам. Аллаһы Тәгалә безгә бүлеп биргән шушы көннәребезне вә төннәребезне үткәрик, сарыф итик, тотыйк, иң хәерле булган хәстәрлек, иң хәерле булган запас тәкъвалык хәстәрлеген җыярга. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Ва тазавваду" Хәстәрләнегез диде. Запасайтесь диде, җыегыз диде. Фа инна хайра зади тәкъва диде. Һәм иң хәерле запас, иң хәерле хәстәрлек, әзерлек ул сезнең тәкъвалыгыгыз диде. Тәкъвалык, ягъни иң беренче Аллаһның әмерләрен үтәп, аның харамнарыннан тыелудадыр. Җәйнең кояшлы, эссе, матур көннәре аеруча без ирләр өчен сынаулы булып тора. Чөнки хатын-кызлар үзләренең зиннәтләрен яшереп торган киемнәреннән арыналар. Әлбәттә, сау-сәламәт булган, фитраты сәламәт булган ир өчен бу авыр сынау булып тора. Чит илдән килгәч бер абый әйткән иде шундый сүз, ул минем исемдә калды. Яз җиткәч, Рәсәйдә ике гаурәт ачыла дип әйтә иде ул. Ике гаурәт. Берсе юллар гаурәте, чөнки гадәттә, бигрәк тә элек, кыштан соң бөтен җирдә чокыр иде. Юллар гаурәте, икенчесе хатыннар гаурәте дип әйтә. Әлхәмдүлилләһ, дәүләт ныгыган саен юлларны яхшы салалар. Бигрәк тә Татарстанда юлларның инде олы юлларда бик гаурәтләре юк, капладылар. Ләкин икенче гаурәт, җәмәгать, ул ил ныгыган саен, илнең икътисады арткан саен, күтәрелгән саен, акча күбрәк булган саен, хатын-кызлар күбрәк кием алып киенү түгел, киресенчә, чишенеп баралар. Элгәре заманнарда безнең бабайларыбыз яшь егетләр, көчле ирләр булганда, минемчә, бу сынау ул кадәр авыр булмагандыр. Чөнки элек хатын-кызлар, бигрәк тә безнең җирлектә яшәгән, авыл җирләрендә яшәгән хатын-кызлар ул кадәр үзләренең матурлыкларын карамаган. Мин аны яхшы дип әйтмим, хатын-кыз матурлыгын карарга тиеш. Ләкин ул заманнарда гаурәт, хатын-кыз гаурәте ул кадәр зур безнең бабайларыбыз өчен фетнә булмагандыр. Ә бүген телевизор да булмаган, интернет та, ютуб та булмаган, башкасы да булмаган. Ә бүген җәмәгать без яшибез шундый бер җәмгыятьтә, шундый бер җирлектә, шундый бер заманада, Бу сынау безгә дистәләрчә, йөзләрчә мәртәбә артыграк килә. Ләкин шуны да әйтергә кирәк, гөнаһтан саклану никадәр авыррак булса, аның савабы да шулкадәр күбрәк була. Шуңа күрә безнең бабайларыбызга күз төшерүгә карый, бүген безгә күзебезне зинадан, күзебезне гаурәттән, харамнан саклауның савабы шәт иншалла кыямәт көнендә күбрәк булачак, әгәр дә бөтенләй шушы күз зинасына чуммасак инде. Һәм кайбер мәҗлесләрдә әйтәбез, җәй көннәре ирләргә нәсихәт кылабыз. Күзләрегезне төшерегез. Чит хатыннарны күзләмәгез. Кайбер мәчеттән, гыйбадәттән ерак булган ирләр яхшы рәхмәт аларга, дөресен әйтәләр. Үз эчендә булганын әйтә. Нигә, хәзрәт, син безне шундый ләззәттән мәхрүм итмәкче буласың? Нигә мин карамаска тиешсең бу хәтлек матурлыкка, ди. Нигә син мине тыясың, ди. Әлбәттә, җәмәгать, вот э, сегодня, дорогие братья, мы говорим об этой фитне. Фитна раздетых женщин, чужих женщин, взирание на чужих женщин. И очень часто я замечаю, когда делаю насихат обычным людям, которые, может быть, пока далеки от намаза, и говорю, не взирайте на чужих женщин, не любуйтесь их красотой, довольствуйтесь вашими женами. Они говорят, Хазрат, ты почему нас лишаешь такого удовольствия? Это же красота женского тела. Почему ты запрещаешь нам наслаждаться этим? Вот никто не отрицает красоту женского тела. Ислам не отрицает, ислам не говорит, нет, вы не правы, они некрасивые, они безобразные. Конечно, они красивые, поэтому мы их на них смотрим, мужики. Поэтому ислам не говорит, что они безобразные. Да, они красивые. Но эта красота не твоя. Она не твоя. Вот тебе нравится машина, но она не твоя. Хочешь взять ее, найди хозяина и договорись с ним. Или купи у него эту машину. То есть, так же, как имущество одного мусульманина запретно для другого, а чтобы получить это имущество, ты должен халяльным путем договориться, или купить, или бартер, или пусть он тебе подарит, ты ему что-то. И, и тогда оно будет твоим имущество. Поэтому то же самое. Эта женщина не твоя, эта девушка не твоя. Ее красота, ее стройная фигура – это не твое. Если хочешь получить это сокровище, если она не замужняя, иди к отцу, иди к валию, договорись, сделай никах, дай махр, возьми на себя обязанности мужа, и все, она будет твоей. Будешь 24 часа в сутки наслаждаться ею. Тогда и она, вот эта красота тогда твоя. А тут эта красота, она есть, но она не твоя. Мы это должны понять. И чтобы это понять, нужен иман в сердце человека. Без этого мы не, мы не сможем это никогда понять. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгалә иң беренче безгә иман бирә. Аннарысын мөэминнәрне чакыра нәрсәгә? Шушы матурлыкны күргәч, төшерегез күзегезне ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә дип башлый әмерен? Кул лил муъминин ди, скажи верующим мужчинам ди. Әйт ди, мөэмин ирләргә ди, ягудду мин абсарихим ди, төшерсеннәр күзләрен ди. Бер караганда җәмәгать күзне төшерү организм өчен, кешенең физиологиясе өчен бик җиңел әйбер. Армый бит инде менә. Кулыңны төшерсәң авыррак, гәүдәңне төшерәсең авыр кебек. Ләкин юк җәмәгать. Хатын-кызны күргән күзне төшерү җәмәгать ул иң авыры. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ягудду мин абсарихим. Карашларын төшерсеннәр ди. Ва яхфазу фуруҗахум ди. Һәм үзләренең тәннәрен сакласыннар ди. Чит хатын-кыздан, зинадан сакласыннар ди. Залика азка лахум. Һәм бу алар өчен чистарак ди. Это это чище для них ди. Бу алар өчен чистарак. Инналлаһу хабирун бима яснаун. Дөреслектә Аллаһ аларның кылган һәрбер эшеннән хәбәрдардыр ди. Шуңа күрә җәмәгать күзләрне бәйләп йөреп булмый. Барыбер ул күз күрә. Ләкин күзең, карашың төште икән, чит хатын-кызга, аның матурлыгына, аның гаурәтенә күзеңне төшер. Син Аллаһның әмерен үтәүче булырсың. Асылда бит җәмәгать карау өчен хәләл булган нәрсәләр күбрәк. Хәләл булган матурлыклар күбрәк. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә бу аятта карамагыз дип әйтсә, бик күп аятларда карагыз ди. Карагыз сез күккә ди. Карагыз ди, ай, кояшка, йолдызларга карагыз ди. Тауларны күрмисезмени сез ди. Хайваннарны күрмисезмени сез ди. Агач, табигать. Аллаһ Тәгалә бик күп нәрсәне күрегез ди, күрә белегез ди. Чөнки безгә шуның белән без Аллаһның бөеклеген, Аллаһның кодрәтен, хикмәтен күрәбез. Ләкин шушы хәләл булган манзаралар арасында аның бар икән харам булганнары да. Харам булганнары да. Һәм Аллаһ Тәгалә аерым аят белән мөрәҗәгать итте мөминнәргә. Кул лил муъминат диде. Әйт мөминә хатын-кызларга диде. Ягдудна мин абсарихинна, алар да күзләрен төшерсеннәр диде. Төшерсеннәр күзләрен. Ва яхфазна фуруҗахунна ди. Һәм үзләренең тәннәрен азгынлыктан сакласыннар диде. Һәм бигрәк тә, җәмәгать, менә бу гаурәт күзләү мәсьәләсе, күз зинасы дигән әйбер, ул, җәмәгать, ирләргә бик зур сынау. Ирләрнең шәһвәтләре, ирләрнең хатын-кыз каршында зәгыйфьлекләре күпкә зуррак хатын-кызның ирләр каршында булганга карый. Шуңа күрә кайвакыт, җәмәгать, без аптырыйбыз хатыннарыбызның. Теге сары тимер бар бит. Алтын дип атала инде. Шул сары тимерне күрсәләр кибеттә дә мөкиббән китәләр инде шуңа. Без аптырыйбыз. Нәрсәсе бар соң инде шуның? Ярар, тактың, такмадың инде, ни фай. Юк, менә, менә шул инде чәчәк һәм сары тимер инде. Шуңа күрә Әл-Имран сүрәсенең 14 аятын укыгыз әле. Мин бөтенесен китермим аның, вакытыбыз әз. Ләкин менә бу аяттә һәркем үзенең фитнәсен таба. Һәркем үзенең слабостен таба. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Зуййина линнас" ди. Кешеләр өчен матурланып күрсәтелде ди. Приукрашена была для людей ди. Хуббу шахават, любовь к страстям ди. Нәрсәдән санап китә? Минән ниса. Иң беренче урында хатын-кыз. Хатын-кыз. Ир өчен иң зур шахват хатын-кыз. Һәм аннарысын китә вәл бәнин, балалар. Бик күп кешегә тормышта фетнә бала. Бала фетнәсе. Шул хәтле күңелгә керә. Кеше шушы баласын аякка бастырам дип кеше рәнҗетә. Баласын зур итәм дип башканы кимсетә. Гыйбадәттән баш тарта, харамга керә. Бала бик күп өчен фетнә. Һәм вәл канатирил мукантарати минәз-зәһәби вәл фидда, һәм кантар-кантар Алтын һәм көмешләр, диде. Аннарасын санап китте. Җитез атлар, диде. Ул ат үзгәрә инде, машина, башкасы, тегесе. Менә шулай иттереп, Аллаһ Тәгалә менә монда һәрберебезнең фетнәләрен әйтте. Ләкин, җәмәгать, шуны әйтергә кирәк, ирләр өчен иң зур фетнә, искушение, ул хатын-кыз. Аллаһ Тәгаләнең илчесе, Бухари, Муслим җыентыкларында килә хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте: "Ма таракту ба'ди фитнатан фитнатан адарру аля риҗали минән ниса" диде. Үземнән соң ирләр өчен иң зыянлы, иң хәтәр, куркыныч фитнә ди, калды ди, миннән соң калды ди. Шушы заманага, шушы дөньяга, өммәткә хатын-кыз ди. Хатын-кыздан да зур фитнә юк диде. Ирләр өчен диде. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу Аллаһның әмере, шушы хатын-кыз фетнәсеннән саклану. Ә фетнә каян башлана? Ук. Караш ул ук. Син күзеңне төшергәч, ул кала, сканировать китә. Синең башыңда ул кала. Ул синең күңелеңә керә. Чөнки акыл ул ул бит акыл үзе хәл итми. Акыл йөрәк кушканны эшли. Патша менә монда. Акыл аны кабул иткәннән соң, ул караш, аның зифа сыны, аның матурлыгы синең йөрәгеңә кереп, шуны әкрен генә, әкрен генә ашый башлый. Шуңа күрә караш, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, ул ук диде. Ук килеп керә, йөрәгеңә кадала һәм йөрәгеңне агулый башлый. Һәм ул син аны төшеңдә күрә башлыйсың, син аны күз аллый башлыйсың, син аны эзли башлыйсың, кая соң әле ул теге матурлык дип. Менә шулай иттереп, күзне саклаудан башлана. Шушы үзеңнең оятыңны, үзеңнең гыйффәтлелегеңне саклау. Һәм берничә җәмәгать киңәш китерәсем килә. Үземә, һәрберебезгә. Шушы зур фетнәдән, ягъни күз зинасыннан, шушы җәйге эссе чорлардагы фетнәләрдән саклану өчен. Иң беренчесе, кая гына барсагыз да, кем белән генә күрешсәгез дә, белегез, сезне Раббыгыз күреп тора. Аллаһ сезне күрми торган бер минут, бер секунд юк. Аллаһ сезне белми торган бер урын, бер җир юк. Кая гына барсагыз да, нинди генә вакыт булмасын, нинди генә урын булмасын, нинди генә ул стеналар белән башка әйберләр белән капланмасын, яшеренмәсен, сизеп торыгыз Аллаһның сезне күреп торуын. Аллаһның сезнең карашын. Һәм иң беренче хатыныгыздан түгел, менә хатының белән барганда, бигрәк тә усал булса хатының әзрәк. Син хатыннарга карап каласыңмы шулай? Юк инде, куркасың хатыныңнан. Һа, күрсә бу мине, сизсә бу мине, башны бетерә. Шулай бит? Хатыннан түгел, Аллаһтан куркырга кирәк. Аллаһтан куркырга кирәк. Аллаһ сине күрә. Аллаһ сине, хатын күрми дә калырга мөмкин. Кайбер хатынның көнчелеге булмаска мөмкин, әмма Аллаһ Тәгалә күрә. Шуңа күрә Аллаһтан оялыйк. Ул безне һәрбер җирдә күрә һәм аның карашын сизеп торыйк. Икенчесе. Гөнаһка каршы Аллаһы Тәгалә менә авыруларга каршы Аллаһ безнең тәнебезгә иммунитет бирсә, синең әйтәләр бит табиблар, иммунитетың нык булса, сиңа грипп та керми, башкасы да керми, шуңа күрә дару гына түгел, иммунитетны ныгытырга кирәк диләр. Витамин эчәргә, саф һавада йөрергә кирәк, спорт белән шөгыльләнергә кирәк диләр. Иммунитет слабый булса, нишли? Авырулар керә башлый. Кешенең рухи иммунитеты ул иман. Хәтта ошаган иммунитет иман. Шулай бит? Иманың ныграк булган саен, синең йөрәгең гөнаһларга җиңелрәк каршы торачак. Ягъни җиңелрәк булачак гөнаһларга каршы торырга. Шуңа күрә исламга килгәндә кем өчендер хәмер фетнә булып тора, кем өчендер тәмәке хаман фетнә булып тора, башкасы иманың ныгыган саен, тәкъвалыгың арткан саен ул әйберләр төшеп кала, син инде башка уровеньга күчәсең. Менә шуңа күрә һәрбер кеше иманы белән шөгыльләнә. Он должен заниматься своим иманом. Аллаһыга булган тәкъвалыгын арттырырга тиеш. Кеше Аллаһыга булган йөрәген Аллаһ белән күбрәк-күбрәк бәйләгән саен, кешенең тәкъвалыгы ныгыган саен, аңа карашын төшерүдә, телен гайбәттән тыюда, ялганнан саклануда, намазларын саклау һәм башкасы да җиңелрәк булачак. Шуңа күрә шөгыльләнергә кирәк иманыбыз белән, иманыбыз аннан соң безгә ярдәм итәчәк шушы нәрсәләрдән сакланырга. Шулай ук, җәмәгать, безне гөнаһтан саклый торган Аллаһы Тәгалә һәрбер мөселманның тормышында куйды һәр көнне биш багана. Менә шушы баганаларга ул тотынып барса, болотога кереп адашмаячак, батып үлмәячәк. Бу нәрсә биш намаз? Мөселман шөгыльләнергә тиеш, должен заниматься своими намазами, качеством своих намазов. Аллаһ Тәгалә әйтте, «Инна салата тәнһа анил фахшаи вәл мункар» диде. Дөреслектә намаз диде, кешене туктата диде. Һәрбер яманлыктан, һәрбер фәхешлектән диде. От мерзости диде, саклый диде безне. Һәм бозык эшләрдән диде. Шуңа күрә зина ул бозык эш, фәхешлек. Күз зинасы ул бозык эш. Әгәр дә намазларыңда нык булып тотынсаң, Аллаһ Тәгалә сине намазың аша саклаячак, күзеңне дә, тәнеңне дә, телеңне дә һәм башка җирләреңне дә гөнаһтан. Шуңа күрә намаз ни өчен ул көнгә бишәү? Без шушы намазларга тотынып барабыз. Намазны ычкындырсак, ычкынабыз. Намазларны ныгытыйк. Намазларны ныгытыйк. Җәмәгать намазларына игътибар бирик. Иншалла, намазларыбыз нык булса, безгә гөнаһтан саклану җиңелрәк булачак. Һәм еш кына киләләр кардәшләр. Төрле сынаулар белән сөйлиләр. Бер кардәшебез каядыр рибага чумган. Бер кардәшебез каядыр тагын кергән золымлыкка. Һәм син имам буларак аларның ачыктан-ачык харамнарына, харамга кергәннәрен беләсең дә, сорау бирәм аларга. Сез биш намаз укыйсызмы дип. Алар әйтәләр, укыйбыз без намазда, хәзрәт диләр. Мин әйтәм, сез бишен дә укыйсызмы? Син килгәнсең икән миңа, доверился икән. Әйдә, әйт дөресен. Алдама мине. Ну, хәзрәт, кайвакыт менә иртәнге намаз кала инде, белә торып. Кайвакыт э, икендегә өлгерә алмыйм инде. Нигә өлгерә алмыйсың? Менә базарда эшлисе бар, менә эштә җайсыз. Все булды, все понятно. Намазларын җиңеләйткән. Намазга карашын җиңеләйткән, шундук рибага кергән, монда зинага кергән, монда фәләнгә кергән, монда төгәнгә. Намазыңда нык булсаң, Аллаһ сине саклый. Шуңа күрә намазларыгыз белән шөгыльләнегез. Шулай ук Аллаһ Тәгалә безгә биргән рецепт Ягудду мин абсарихим. Карашларын төшерсеннәр, диде. Менә бу да дару. Күрдеме күзең? Матур. Ләкин синеке түгел. Аллаһ сине күреп тора. Шуңа күрә төшер карашыңны. Төшер күзеңне. Аллаһыдан курык, Аллаһыдан оял. Ал күзеңне аннан, башка якка борыл. Аска кара. Менә бу дагын Аллаһы Тәгалә безгә биргән зур рецепт булып тора. Аллаһ ризалыгы өчен без харамнан күзебезне төшерергә тиешбез. Шулай ук җәмәгать нәфес әгәр дә безгә әйтә икән, кара инде. Әйдә бер рәхәтлән инде, шул матур бит инде. Менә ник кара инде бер, карап ал инде рәхәтләнеп дип әйтә икән. Аллаһ ризалыгы өчен нәфесегезне мәхрүм итегез бу ләззәтеннән. Аллаһ ризалыгы өчен. Шул вакытта Аллаһ ризалыгы өчен ниндидер бер дөнья рәхәтлегеннән, дөнья ләззәтеннән үзегезне Аллаһ ризалыгы өчен мәхрүм итсәгез, Аллаһ сезгә хәерлерәген кайтарып бирәчәк, иншалла. Хәерлерәген кайтарып бирәчәк. Аллаһ ризалыгы өчен шуңа күрә булырга тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә әзерләгән бүләктән бүләкне онытмагыз. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Рахман сүрәсендә 56 аятта фихинна касирату тарф лам ятмithунна инсун каблахум вала җан ди. Аларны ди Аллаһка, Аллаһның харамнарыннан тыелган мөэминнәрне ди, тегендә хакыйкый тормышта, настоящий тормышта, бу түгел, хакыйкый тормышта, җәннәттә ди, көтә ди, кызлар ди. Көтә хатыннар ди. Касирату тарф ди. Алар үзләренең карашларын төшерәләр ди. Карашларын төшерәләр ди. Һәм Ул хатыннарны, ди, аларга кадәр, ди, шушы мөэминнәргә кадәр, ди, бер генә бер кеше дә, бер генә бер җен дә тотмады да, күрмәде дә, ди. Ул матурлыкны син генә күрдең. Һәм син генә тотасың аны. Син генә аны татыячаксың. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, мөэмин бу дөньядагы харам булган, синең өчен харам булган хатын-кызлар белән ләззәтләнеп, шулар белән күзен туендырып, үзен мәхрүм итәргә тиеш түгел җәннәттәге хур кызларыннан. Хур кызларыннан. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән куркып, без Аллаһ безгә әзерләгән бүләкләрдән үзебезне үзебез мәхрүм итәргә тиеш түгел. Шулай ук җәмәгать Аллаһ биргән күз аңа эшләргә кирәк. Һәм күзең начар эшләмәсен өчен аны яхшылыкка бирергә кирәк. Укы Коръән. Укы Коръән. Укы китап. Күзләрең Коръән укып арсын. Хатыннар күзләп түгел. Кара Аллаһның күкләренә, өйрән. Бик күп кардәшләр, ирләр һәм хатыннар табигатьтәге, тормыштагы матурлыкны күрә белмиләр. Алар күрә белмиләр кояшның матурлыгын, таң атуны, кояш баюларны. Алар күрә белмиләр күк йөзенең матурлыгын. Күп аятларда Тәбәрәк сүрәләрен укыгыз, Вакыйга сүрәләрен укыгыз. Алар күрә белмиләр табигатьнең, агачларның матурлыгын. Алар күрә белмиләр өйдәге хатыннарының матурлыгын. Ул күрә белми үзенең кулындагы баласының матурлыгын. Шуңа күрә күзеңне Эш куш күзеңә, хәләл нәрсәләрне күрсен. Хәләл белән ләззәтләнергә өйрәнсен. Һәм еш кына безнең проблема нәрсәдә? Нигә без хәләлнең матурлыгын күрмибез? Чөнки без матурлыкны харамнан эзлибез. Әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен харамнан күзеңне алсаң, Аллаһ сиңа шушының бер җимеше итеп хәләлнең матурлыгын күрсәтәчәк. Әгәр дә харам хатыннардан күзеңне тыйсаң, күрерсең, Аллаһ синең хатыныңның матурлыгын сиңа күрсәтәчәк. Аллаһ сиңа башка матурлыкларны бирәчәк. Шуңа күрә җәмәгать галимнәр әйткәннәр, кем күзләрен харамнан төшерсә, Аллаһ аңа хәләл булган нәрсәләрне күрүдән ләззәт бирер, диде. Аллаһ даст ему насладиться тем, что Аллаһ разрешил нам. Менә шуңа күрә җәмәгать Аллаһ субханаху ва хак тәгалә безгә шушы эссе көннәрдә хатын-кызның матурлыгы, хатын-кызның зифа сыны, гаурәте ул ниндидер бер кечкенә генә бер хатын-кызның гөнаһын түгел, ә зур бер сәнгать, искусствога әйләнгән заманда. Үзе бер фән, наукага әйләнеп, безгә шундый зур фетнә булып килгәндә, Аллаһ безне шушы фетнәдән сакласын. Шушы фетнәдән сакланырга Раббым насыйп итсен. Өйләнмәгән кардәшләребез, өйләнегез. Эзләмәгез хур кызы. Элек бар иде Касыйм бабай, кемнәрнең Йосыф мәдрәсәсендә утырдылар. Мин төрмәне шулай дип әйтәбез инде. Алар Касыйм бабайны беләләр, рахимахулла. Алланың рәхмәтендә булсын. Кайбер җегет озак өйләнә алмый йөрсә, әй, менә тапмадым әле, менә миңа ошаганы юк әле, Касыйм бабай әйтә иде, улым, көзгегә кара әле дип үзеңә. Үзең шул хәтлек әллә кем булма инде дип. Шуңа күрә хур кызлары булыр өчен үзеңә хур җегете булырга кирәк. Бу дөньяда юк алар хур кызлары. Аллаһка шөкер итегез. Иманлы кызларны алыгыз, өйләнегез. Яшьлегегез үтә. Яшьлек җүләрлек үтә. Аннан артык акыллы булгач, өйләнеп булмый җәмәгать. Шуңа күрә ләззәтләнегез үзегезнең хәләл хатыннарыгыз белән. Хәләл гаиләгез белән. Аллаһ Тәгалә бит монах булып ябылыгыз димәде беребезгә дә. Безнең динебездә юк монахлык. Шуңа күрә Раббым безгә хәләл белән ләззәтләнеп, харамнардан ерак торырга, харамнардан сакланырга насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил газим ва нафагна бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.